Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah subhanahu wa ta'ala salami, rahmeti ve bereketi sizge erişsin. Qadrli mümin Müslümanlar, Assalamu alaikum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Dostlar, biz ешқына ишетәбез муллалардан, ұстазлардан, kitaptan оқибыз шундай сүзләрне: харам һәм дә халал, makruh, mustahab. Һәм дә әлбәттә шушы мәсьәләләр безнең татар телендә ярый-ярамый дигән сүзләр генә тәрҗемә ителә. Ләкин дә бу сүзләр шәргый булган терминаларны аларга мәгънәсен ачып җибәрә алмый. Без мөмин мөселманнар буларак ислам дине нәрсә дә булса безгә китерсә, без аны үтәргә тырышабыз. Юнәлткән изге эшләрне үтәргә яки аларга әзерләнергә. Мәсәлән, намазын укыр өчен дә тәһарәте кирәк. Хаҗына барыр өчен акчасы кирәк. Садакасын бирер өчен тырышлыгы, хезмәте кирәк. Без әзерләнәбез аны эшләргә. Һәм дә әлбәттә шушы яктан без Аллаһ Субхаһу тәгаләгә итагатьлек күрсәтәбез. Аллаһ Субхаһу тәгалә дә безгә Куръан Кәримдә әйтә: "Истауду билла я юхаллазина аману атиуллаһ ва атиур расул ва ла тубтилу аъмалакум." Я иман китергән мөмин мөселманнар, кайсылары шариғатны кабул иттеләр? Ислам динендә без мөселманнар дип үзләрен үтәүчеләр, сез Аллаһ Субхаһу тәгалә кушкан һәм дә Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям сезгә юнәлткән, күрсәткән юлларга тотыныгыз, үтәгез. Тыйганнардан тыелыгыз һәм дә үзегезнең гамәлләрегезне юкка чыгармагыз. Ягъни кыямәт көндә Аллаһ Субхаһу тәгалә каршында баскан вакытта сезнең изге яктан мизанларыгыз тулы булырга тиеш. Харам мәсьәләсендә әлбәттә без тыелабыз шул мәсьәләдән, кайсы Аллаһ Субхаһу тәгалә безгә катгый тыя, һәм дә бу шариғатта атала харам дип. Әгәр дә дәлил килсә Куръан Кәримдән яки хадисләрдән, кайсылары мутаватир, һәм дә анда катгый тыелса, һәм дә Аллаһ сакласын җәһәннәм уты белән яки газап белән, яки бу дөньядагы булган инде булса бер җаза белән яналса, куркытылса, ул вакытны бу эш харам дип атала. Алар күп. Шулардан берсе ул хамер булсын микән, зина булсын микән, ялган булсын микән, бухтан булсын микән, ул бөтенесе безгә харам булып тора, һәм дә без алардан ваз кичергә тиешбез. Һәм дә харамның тагын да бер мәсьәләсе бар. Әгәр дә бер кеше харамны халал дип әйтсә, ягъни ул ярый дип әйтсә, югыйсә ул белә Куръан Кәримдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрендә ачыктан-ачык бу мәсьәлә инде харамлыгын игълан ителсә, шул вакытны ул Аллаһ сакласын үзенең иманындан ваз кичергә мөмкин. Харам мәсьәләсендә безгә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисе әйтә, әгәр дә кеше зина кылса ди, хәмер эчсә, алдаса, шул вакытны ул мөмин сыйфатында булмый ди. Ягъни менә шушы гамәлне кылган вакытта, шушы фахишлекне кылган вакытта, шушы җиниятне кылган вакытта Аллаһ каршында ул үзенең имансызлык шикелле үзен хис итә. Ягъни мөселман аны эшләми дигән рәвештә килеп чыга. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ике бармакларын аерып күрсәтә. Аның иманы менә шулай итеп тәненнән аерыла шикелле дип күрсәтеп куя. Ни сәбәптән? Чөнки кешедәге булган игелек, иман шул хәтлек зур җиният, зина һәм дә хәмер эчү белән бер тәндә, бер йөрәктә була алмый җәмәгать. Шул мәсьәләдә без харамдан сакланабыз. Макрух дигән мәсьәләдә, макрух ул шул гамәл, кайсысы өчен безгә гынах язылмый. Ләкин дә кыямәт көнендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шафааты булмаска мөмкин. Ни сәбәптән? Чөнки Пәйгамбәрнең хадисләрендән килгән мәгълүматлар һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның тыйганнары буенча макрух дип гамәлләр атала. Ләкин әгәр дә кеше макрухны үтәмәсә, андан тыелса, шул вакытта әҗр савап языла. Харамда да, әгәр дә кеше харамны үтәсә, гынах языла.
Жазасы да булырга мөмкин. Кыямат көндә өстендән жаза булырга мөмкин җәһәннәм, Аллаһ Субхаһу ва Тааляның каһәре. Бу дөньяда аны өстендән хөкем итәргә мөмкиндер. Ләкин дә тыелса, әҗр савап була иншаллаһу тааля. Ягъни шуның белән аларның аермасы. Әлбәттә без җәмәгать харамдан да, макрухтан да тыелырга тырышабыз. Чөнки кыямат көндә без килеп баскан вакытта Аллаһ каршында безнең җаваплылыгыбыз азрак булсын дип. Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям яклавы, шафааты бездә булсын дип без әйтәбез. Шуңар өмид итәбез. Имтихан көне, кыямат көнендә хисапларыбыз җиңел булсын дип иншаллаһу тааля. Әлбәттә Аллаһ Субхаһу ва Тааля һәр безгә тауфик, һидаят, иман ва истиқамат белән яшәргә насыйплардан иләсен. Амин. Харам эшләрдән һәм дә макрухлардан тыелып, Аллаһ Субхаһу ва Тааляның рәхмәтләрендә яшәргә насыйплардан булсын. Фасаллаллаху аля хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.